Biz әңгімәні Нәбиул Фәрит белән алып барабыз 8-нче Бөтен дөнья татар конгрессының съездындагы катнашучы, ул делегат килгән шушында Бөгелмә янына. Леногорск районынан. Шуңа безне кызыксындырды. Мен монда Азербайҗаннан, Кыргызстаннан, төрле төбәкләрдән интервью алган идем. Менә әйтәм, үзебезнекендә игътибарсыз калдырмаска кирәк. Шуны сорыйсым килә, сез менә бик игътибар белән тыңлап тордыгыз аны. Ничә чыгыш ясадылар кешеләр. Шул нинди фикердә сез хәзер менә шушы чыгышларны тыңлагач, ушы конгрессы нинди рәвештә уза, сезнең фикерегезне минем теге урысча әйтмеш зрители, караучылар бик кайсылары игътибар белән тыңларые, карарые. Рәхим итегез. Хөрмәтле милләттәшләрем, хәерле көннәр сезгә. Мен делегат буларак 8-нче съездда катнашам. Бүген беренче пленар утырыш булды. Анда инде секциялар эшләде. Мен үзем катнаштым 7-нче секциядә. Бу безнең киләчәктә мәгълүмат ничек үстерергә, телевидение, радио, газеталарны инде киләчәк газетаның киләчәген, телевидениеның киләчәген менә анда бик әйбәт кенә ошады миңа. Анда бик матур чыгышлар булды. Именно балалар телевидениесе, Шаян ТВ. Ул чыннан да оборотлар җыя. Балаларны мин әйтер идем ата-аналарга, әби-бабаларга. Балалар барыбер телефонга, бәләкәйдән 2 яшьтән, яшь ярымнан телевизор карап өйрәнәләр. Газет янда китап укымыйлар әле алар. Телевизор белән тиз өйрәнәләр. Уртак сүз табыр өчен балалар белән. Менә шушы Шаян ТВ просто ачарга да куярга кирәк. Бала үзе уйный, сезнең анда буталып, сезнең арада йөри ул. Но телевидение күрсәткән телевизордан Шаян ТВны карап, ул тиз өйрәнә, сөйләшергә дә, укырга да, хәрефләрен дә эләктереп ала. Шуңа күрә бу безнең татар халкына бик яхшы, нык көчле таяныч дип мин аны күрдем. Менә моның киләчәге зур. Аны һәрбер мәктәптә ата-аналарга, балалар бакчасында шуны аңлатырга кирәк, күрсәтергә кирәк. Телевидение бу бәләкәйләргә. Инде кем мәктәпкә йөри башлаганнар, алар инде үзегез беләсез, 6-7-5 яшьләр уже телефон тоталар, телефонны бик яхшы кулланалар. Анда да бар шундый зур программалар, әйтегендә бер блог анда имә. Телевидение да бар, Шаян ТВ да бар, татар программалар да бар. Менә шундый әйберләрне үзебезнең телефоннарга балалар бирәсе икән телефон балага. Аны кулланырга өйрәтә башларга кирәк. Ул шунда татар телен онытмыйча, даже сез белмәгәндә дә ул яхшырак белеп өйрәнә башлый. Бик тирән мәгънәле сүзләрегез, бик рәхмәт сезгә шул кайгырткан өчен, кайгырткан өчен безнең мөнәфәгатьләрне. Менә әйтеп китсәгез, инде үзегез нәрсә белән шөгыльләнәсез? Сез эшегездә безнең татарның бурыннан килгән урысча әйтмеш мотивлар бармы? Бәйләнештә татарның инде әйтерсе буыннан килгән эшләр белән шөгыльләнәсезме, әллә зыя алмысыз? Таныштырып китсәгез яхшы булыр иде. Мен инде Фәрит Нәбиуллин булып яшәп, менә күбесе беләсездер инде, татар атын кайтару эше белән бик зур гына ничә еллар, 12 еллар алып барабыз. Әле генә бу аңынчы инде материал күп җыелды, тупланып барды. Менә шул үзебезнең халыкка, һәрбер районда, һәрбер авылда үзебезнең атларны кайтару. Бу иң беренче менә авылны бетермәскә эш булыр өчен дисәк, фермерларга, менә һәр фермерларның сыерлары бар. 1, 2, 3 мең, 4 мең, менә мин даже әйтер идем, бернинди проблемасыз авыл фермерларына бар икән 100 сыер, шуның 10% ат булырга тиеш. Аңарга файда гына була ул. Ни өчен файда? Авылга файда. Авылда яшәгән, кунакка кайткан балалар, яшьләр, олылар, өлкәннәр кайтканга бу ат булса авылда, Сабан туенда ат чабышы була. Менә без тагын яңа күптән булган һәм унытылган тагын бер милли үзебезнең уйныбыз да дисәк тә була инде, һөнәребез дисәк тә була.
otda kurashini Aye. qaytardik. Otda kurashu qarayında 4-5 yıl olib boramiz. Bizlar Sabantuylarga kiritamiz, büyük ko'p rayonlarga. Bu yıl mine Sarman rayonunda, Bugulma rayonunda, Lenogorskda bizning yıl sayın o'tayindi. Ondan so'ng ot kuni o'tkarilib endi yıl sayın kuz kuni. Onda hozir endi 4-chi topqir o'tkaramiz buni. Bu yıl tag'in o'tkarashakmiz. Mana shulay etib biz uni to'ratamiz. Federal Sabantuyda bo'ldi. Chempionatlar o'tkardik. Bu yıl ikinci topqir chempionat Tatarstan Respublika chempionati o'tkardik. Aye. Jida весовой kategoriya. 10-23 iyunda biz o'tkardik bütün dünya chempionatini. Chet ellardan keldilar. O'zimizning Rossiya ülkelerinden de ya yoqlaridan da keluvchi komandalar bo'ldi. Mana shunday ish olib boriladi. Ham endi kelajakda planlar tutamiz. Bizni chaqirdilar shulay yo'q. Türkiye'ye, Igor Kochevnikov, то есть ko'chma xalq o'yinlarini shu o'zimizning komanda bilan ham tag'in planlashtiramiz. Chempionat Rossiya bo'yicha yasarga. Bizda bir ko'p xalqlar, Nug'ay tuganlarim, Altay do'stlarim, Yaqut tuganlarimizda mana shulay aytib, boshqalarimiz, Hakaslar, Bureklar, Qalmoqlar, ular bir ko'p, Qorashaylar, Balkarlar kim umr bo'yina otda o'tirgan, mana shu yigitlarni chaqirib, shu respublikalardan chaqirib o'tkargan chempionat Rossiya. O'zimizning tatarlar qo'yda nasib bilmagan. Mendigina yoqdagi ular qarasang ular bor. Ota o'shtalar Qozog'istonda da, Qirg'izistonda da o'zlari yashab o'shtalar ularni Altayda da, Sibir yoqlarida da. Shuna ko'ra ularni da birga komanda uyushtirib, kelsinlar, mana uyushtirga deb shunday plan tutamiz. Siz otlar orqali bizning urf-odatlarni bir ulushini qaytarga umidlanib berasiz. Shulay angladimmi sizni? Umidlanib gina to'g'ri, men bilan shulay qaytashaganda. Biz shu ishda ishlaymiz endi necha yillar. Belgiler o'tkazamiz, ot chavushlari endi bu endi yiroq oraga chavu. Mana shularni ishlaymiz. Ondan so'ng bayramlarda обязательно ot bulu elementi deb kiritamiz. Agroturizm bilan shug'ullanamiz. Qimizlar yasaymiz. Qimizlar endi men necha yillar yasayim. Mana xalq akringina qayta o'z bog'chasina desam endi o'z yog'ina qayta xalqda uyana nendidir ong uyanda Beteş bu bizniki değil. Burada başta külübürek unutkanları şulay buldu mu sonul deyip etmişler var idi. Harinde ondilar gil bitti. Bizniki var. Var ol, ulaşak ol, tağında deyip üstürebiz deyip buna şulay kübürek komandalar jiyilakar. Büyük aktif bizden rayonlar, Aznakaylar, Aktanışlar, Sabalar, Kukmaralar, Lenogorsk'ın indi gile etmeminde, Bugulmeller, mana shulay elmetler büyük güçlü, büyük ko'p Tubankamadan keldilar. Mana shulay etib jiyila bizning kengaya ham ko'paya, kuchayamiz. Allah bersa sizga boribmiz da video yasab ko'rsatirsiz, shunda ursa aytmishdi naglядно, чтобы kishiga shunda kengroq anlatib berasiz xalqqa. Mana menga aytasizki, kela mening auditoriya uruslarda tatar tilini bilmagan odamlar da bor. Shuna ko'ra balki mana tag'i bir выпуск chiqarish yasaymiz endi urus tilida shuni. Hozir пока sog'lashamiz bular. Rahmat tog'a shuni aytasim keladi. O'zimizning tug'an xalqlarga, bizning do'st xalqlarga barsini tilim uzun umr, salomatlik, xalqni har birisi o'stirilsin, kuchaytsin. Bizning kuch birdamlikda. Rahmat sizga. Rahmat.